Ябай гына булып күренһә лә бик кызык сорау. Шулай сорагандар. Корбан ашында я әрвахтәргә Коръән укытканда мулла я Коръән укый белгән башка кеше тапмаһак, хуҗа кеше Коръән аяттарын интернет аша ишеттереп дугалар кыла аламы? Беренчедән, кардәшләр, шундый кәңәш, үлеп калган тугандарны әрвах дип атамаһагыз яхшырак. Ни өчен дигәндә, кайһы бер илдәрдә ана шул әрвах үзе менән төрле ширк я бидгат гамәлләрне бәйләйләр. Улар менән һөйләшә башлайлар, мөрәҗәгать итәләр, хатта дуга кылалар бит инде кайһы бер йөрдә үлгән кешеләргә. Шуңа әрвахтар дигән сүзнең мәгънәһен әзрәк кенә бозып берде кайһы бер халыктар. Әрвах дип әйтмәһәгез, мәсәлән, үлеп калган тугандар дигәгез яхшырак. Икенчедән, әгәр кеше ниндидер мәҗлес яя икән һәм Коръән укый белгән кеше табылмаһа, ул куркыныч түгел. Һез дуга гына кылһагыз да, Алла Тәала бу савапты кабул итә һездән. Чөнки бу көндә кемгәлер сәер күренһә лә, төп мәсьәлә ул дуга кылып кую. Дуга кылып кую. Интернеттан уйнаттырмаһагыз да була. Чөнки мана ул интернеттан ниндидер дуганы яки аятты укыттыру ул бик сәер күренеш. Безнең диндә әйтелгән бит инде, иннамал амалу бинният. Гамәлләр нияткә бәйле. Ана шул интернетта кемдер ниндидер дуганы укып карай мәсәлән, ләкин уның ниятендә булмаган бит. Һезнең мәсәлән, фәлән туганыгыз өчен яки ата-әсәгез өчен Аллаһ Тәала ниндидер изгелеген күрһәтһен, гөнаһтарын гафу итһен дип укымаган. Һез үзегез, мана үзегез ана шул дуганы кылып куйһагыз, бу яхшырак. Мана шулай кыскасы гына. Нимәлер аңлашылмай калһа, өстәп әйтербез, иншалла, ошо төркемдә.